bir Rabbim selametlik sırrım, isen bulunları күңелле, газиз балаларым исәнлеге. Иң зур бәхет җирдә түгелме? Җимешләрем, бәхет, шатлык телим. Сезгә тормыш бүләк ителгән. Кояш кебек балкып яшәгез сез. Тормыш йомгагы сез дип сүтелгән. Зәңгәр күккә карап, саулык сырым. Урыныгыз йөрәк түремдә. Балаларым, газизләрем минем. Сагынып көтәм сезне бүген дә. Ана өчен иң зур бәхет җирдә. Балалар дип яшим, сөенеп, һәммәгезгә яшәү көче истәп. Бәхет килсен иде өйгә. Автор Гөлнур Галимова.